Мордовия башкаласы Саранск белән Ульяновск арасы нибары 240 чакрым. Шуңа күрә ике төбәк татарлары узган елларда да мөмкинлек булганда һәрчак аралашып, дустана мөнәсәбәттә яшәде. 2017 елда Ульяновскта Мордовия татарлары мәдәнияты һәм сәнгате көннәре узды. Аның кысаларында өлкә татар мәдәният үзәгендә һәр төрле күргәзмәләр ачылды. Республикада җитештерелгән хәләл ризык белән сәүдә әрәтләре эшләде. Сембер автономиясе белән Мордовия эшмәкәрләр клубы шул чакта үзара хезмәттәшлек итү турында килешүне имзаладылар. Бүген Мордовияның бер төркем эшмәкәрләре кабат Ульяновскта. Алар башта шәһәрнең Идел-Аръягы районында Ирек Гадиев җитәкли торган йорт җиһазлары, йомшак мебель чыгаручы предприятиесендә дә булдылар. Бүгенге очрашу безгә бик шәп булды. Бу бүген без күрештек монда кирәкле кешеләр белән кайсы безгә безнең республикада шундый непосредственно теге кирәкле нәрсәләр, кайсылары безгә кирәк республикада ул нәрсәне арттырырга, сату алуман. И бездәге продукцияны да монда егетләр кайсылары тоже заинтересовались. Көннең икенче ярысында кунаклар Ульяновск өлкәсенең эшмәкәрләр йортында хөкүмәтнең кече һәм урта эшмәкәрлекне үстерү корпорациясе рәисе Руслан Гайнетдиев белән түгәрәк өстәл артында сөйләшүдә катнаштылар. Я здесь очень много полезного увидел, услышал. И я думаю, я у себя дома это воплощу в жизнь. Поэтому я еще раз хочу выразить благодарность за такие встречи, за такие мероприятия, за такие приемы. Ике төбәк эшмәкәрләренең очрашуында сүз Ульяновскта эшләнгән аш, йокы һәм кунак бүлмәләре өчен мебельне Мордовиядәге сәүдә нокталарына чыгару, анда җитештерелгән хәләл ит ризыкларын Ульян шәһәрләрендәге зур сәүдә шелтәрләренә кертү турында да барды. Мордовия сильна пищевой переработкой. Ульяновская область — это промышленная продукция, мебель, двери, строительные материалы. И, конечно, наши предприниматели, когда в этом своем взаимодействии, успешном взаимодействии могут еще кроме заработка еще и помогать. И, как правило, они всегда это делают и стоят у истоков сохранения родной культуры, языка, национальностей, религии, помощи образовательным учреждениям, медресе. Мәгълүм булганча, географик яктан Мордовия Идел елгасыннан читтәрәк урнашкан. Алар өчен иң якын елга порты бар тик Ульяновскта гына. Шунлыктан Ульяновск елга порты җитәкчесе Марат Якупов күршеләргә үз мөмкинлекләрен тәкъдим итте һәм Иделне туристик маршрут буларак та файдалану нишкәлекләре белән таныштырды. Татар эшмәкәрләре элек-электән мәчет, мәдрәсәләр салган, мәктәпләр тоткан, мохтаҗларга ярдәм итеп яшәгән. Бүгенге сөйләшүдә дә ул хакта сүз барды. Очень много в нашей жизни есть малоимущих людей, которым надо помогать, которые не от того, что они ленивые, не работают, а есть именно больные, какие-то где-то не нашли себя. И им сегодня очень сложно и очень тяжело. Поэтому вот эта благотворительность, которую сегодня вот наш директор фонда рассказывал, действительно достойна. Саранск кунаклары Ульян шәһәренең Идел-Аръягы районында әле берничә ел элек кенә теркәлгән мәхәллә эшчәнлеге белән дә танышуга вакыт таптылар. Аннары мәхәллә җитәкчесе Рафаил Хаҗи Нәҗметдинов кунакларны мәчет янәшәсендәге татар йортына аш мәҗлесенә чакырды. Өстәл янында да җылы рәсми булмаган сөйләшүдә күршеләр киләчәктә уртак чаралар уздыру, ике як эчендә файдалы булган проектлар булдыру хакында сүз куештылар. Эти встречи нужны для обмена опытом. К нам приезжают татары из других регионов, мы приезжаем к ним, рассказываем, как мы работаем, какую благотворительную деятельность ведем, какие бизнес-проекты у нас есть. Это очень полезно для того, чтобы завязывать деловые связи и в будущем, возможно, вот тоже какие-то формировать новый бизнес и благотворительные проекты. Кунак каршы, кара каршы дигәндәй, язын семберләр Саранскига барып, андагы эш тәҗрибәсе белән дә танышачаклар. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.